Rusiyadagi күренекле оппозицион сәясәтче, советчара диссиденты Валерия Новодворскаяны соңгы юлга озатырга Мәскәүдә 2000ләп кеше җыелды. 64 яшьлек Новодворская 12 июльдә Мәскәү хастаханәсендә вафат булды. Совет хакимиятенә тәнкыйтьчән караган өчен беренче мәртәбә кулга алынганда аңа 19 яшь була. Соңгы елларда ул Русия хөкүмәтенең сәясәтен, шул исәптән Кырымны аннексияләүне кискен тәнкыйтьләп килде. Әфганстан башкаласы Кабулда парламент депутатларының үзләренә гомерлек өстенлекләр бирүче канунны расларга җыенуына каршы протест чаралары икенче көн дәвам итте. Парламентның түбән пулаты әзерләгән саклау һәм өстенлекләр турындагы канун өлгесен югары пулат 15 июльдә кире какты. Әмма аны үзгәртеп, депутатлар парламенттан эштән киткәннән соң да аларны гомерлек тән сакчысы белән тәэмин итү, прокуратура кагылсызлыгы хокукын һәм гомерлек хезмәт хакы түләүне күздә тоткан өлешләре турында фикер алышулар дәвам итә. Пакистанның Куитта шәһәрендә сугышчылар янаган мәктәпләрнең мәҗбүри рәвештә ябылуына протест белдерергә укучылар шәм һәм каләмнәр күтәреп килде. Балучистан вилаятының кайбер Ирак авылларында кызларда укыган мәктәпләргә карата янаулар булганнан соң, соңгы айларда хакимиятләр берничә шундый мәктәпне япкан иде. Пакистанның Кабар Пахтунква вилаятында электр утының еш өзелүенә протест белдереп, җирле рәсмиләр Пешавар шәһәре урамнарына чыкты. Җирле рәсмиләр үзәк хакимиятне вилаятка тиешле күләмдә электр энергиясе җибәрмәүдә гаепли. Пакистанда электр тәэминатының өзелеп торуы гадәти хәл һәм еш кына ул 12 сәгатькә сузыла. Грузия башкаласы Тифлистәге фермерлар базарында рәсми рәвештә теркәлеп сату итүчеләр бер урамны япты һәм хакимиятләрдән базарда теркәлми сатуга чыкканнарның эшен туктатуны таләп итте. Протест белдерүчеләр әйтүенчә, базар түләүләрен түләмәгән сатучылар үз товарларын арзанракка тәкъдим итә, шуңа күрә рәсми теркәлгәннәр үзләренекен сата алмый. Полиция рөхсәтсез сатучыларны базардан китәргә мәҗбүр итә башлагач, ачулы халык төркеме полициягә каршы чыкты.